Hulu taqdim etdi. 20-chi televizion animatsiya ishlanmasi. Shin NLO kuzatuvlarına negizlangan. Futurama. Yozuvchi avtori Matt Groening. Яңалыклар, начар. Biz bankrot. Min Bitcoin'ga investitsiyalar üçün oqşa burış qalğan idim. Annaranın bəyəsi düşdü də, min zor yoğaltı bilən satdım. Biz bittik. Gafu itigiz. Siz televizor qarağanığızını sezmədim. Asteroidning faciali bərilişi Clark planetasın 500 milyard kişi bilən birgə yoq etken. Башка яңалыкларга морбы. Беләсеңме нәрсә кайтты? Clark planetасымы? Юк, биткоин бәясе. Нәрсә? Виртуаль акча бәясе кабат күтәрелде. Һәм шулай итеп хай-тек алтын ыгы-зыгысын чыгарды. Юучылар көнбатышка огыла. Монда арзан, пычрак электр энергиясы аларны җәлеп итә. Минем өметсез уем бар. Биткоин бер катлы кешеләр өчен акча пирамидасы икән аңламадыгызмы әле? Әйе, һәм минем ниятем бу бер катлылардан акча эшләү. Күрәсезме, майнинг өчен яңа чиплар 81-нче элементтан талидан ясала. Бу сирәк элемент көнбатышта очрый. Мин аны казып алып, биткоин табучыларына сатарга уйлыйм. Бу минем бурыч кыйынлыкларын шишәргә ышанычлы юл. Юкса биерсез каласың. Сау булыгыз, Робомафия.